Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар. Барчабызга да уңышлы җомга көннәре теләп, туры эфирда бүген сезнең белән мин, Миңназым Сәфәров булырмын. Дөньяның бөтен әшәклекләреннән, гаделсезлекләреннән кешеләрне ике генә нәрсә коткара ала. Үлем һәм сатира дигән бер акыл иясе. Беренчесе соңгы арада ешрак күренә башлаганны белән килешәсездер. Шөкер, сатирага да урын бар бүгенге тормышыбызда. Үлеп котылырга кайчан да соң түгел дип, без бүген студиябезгә кунак итеп язучы сатирикны чакырдык. Хәерле көн, Камил абый. Исәннәрмесез? Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Вакыт табып студиягә килүегез өчен бик зур рәхмәт. Э, мәнсез дип санамассыз, ләкин тапшыру башында ук бер сорау бирим әле. Сатирикларны озак яшәми дип әйтәләр, сез Аллага шөкер матур гына күренәсез. Ну, сатираның төрлесе бар, әнә Хуҗа Насретдин мәзәге, мәзәкләре 700 ел яшәгән име. Хуҗа Насретдиннән дә олырак э, сатирик дигән кешене белмим әле мин. Шуңа күрә гел җылап яшәмәскә, гел бикләнеп яшәмик инде бит. Хәлдән килгәнчә елмаерга. Елмайган кешенең тәрәзәсе гел ачык була, якты була бит, һәм аның өенә чир бик кермәскә тырыша ди. Елмаеп яшәргә кирәк дип әйтәсез дә бит әле. Менә э, мин э, бер чыганактан укып беләм, сезне бер дә елмайтырга тырышмаганнар, диагноз куеп сезне озату ягын караганнар, хәтерләсәгез. Шулай ул, әмма чөнки э, һәркем менә үзе турында әйткәнне яратмый, ә башка берәү турында әйтсәң, рәхәтләнеп көлә, куллар чаба-чаба, әйбәт, ботларын чаба-чаба көлә. Алай булмаган, Ләкин үзенә борылсаң, шып туктый кеше. Шуңа күрә монда инде Э, күңелгә авыр алмаса кирәк. Мин бит кемнедер анда рәнҗетер өчен әйтмим. Башкаларга күңелле булсын өчен әйтмим. Хәтта үземнән көләм әле мин күбесенчә. Шуңа күрә монда гаеп итү дигән әйбер ул кешенең уже үзенең эчке дөньясыннан тора. Кимчелеге. Безнең аннан соң безнең татарда мондый сүз бар. Э, кайгысы юк, кайгысы юк, җылар, кайгысы күп көләр дигән. Бу э, киресенчә дип карыйм мин. Бармы? Әйе, мин моны барыбер үземә киресенчә әйтәм, чөнки ул миңа яшәргә җиңеллек биргән. Мин үземне теге бик рәхәт тормышта үстем дип санамыйм. Чөнки инде э, сугыштан кайтуга мин туам да, әти үлә. Мин туган елны өч бала калабыз. Әни колхозда эшли бер үзе. Мин аны бик җиңел тормыштыр дип уйламыйм. Мин хәзер әнине генә хәзер генә аңлый башладым. Ничек кыен булгандыр. Ә менә шушы вакытларда мин инде 4 класста укыганда ук сәхнәгә чыгып мәзәкләр сөйлим. Ләкин мәзәкне үзем язам, мәзәкләрне имеш җыям халыктан. Каядыр күчермим. Менә шуның белән мин үземне юатканмын һәм үзем белән мин э, үземне үзем э, рухымны күтәргәнмен. Шул миңа әзрәк башлангыч, иҗатның башлангычын да биргәндер инде. Э, сатирикны сатирик ясап булмый, сатирикны тормыш үзе тудыра дип әйткән сүз ул, димәк, дөрес булып чыга түгелме? Менә бу шулай да килә дә, чөнки бикләнеп кенә сатирик була алмыйсың. Аның өчен бик күп мәгълүмат кирәк. Аның өчен тамашачыны белергә кирәк. Син кемгә нәрсә сөйләгәнен чамаларга тиеш һәм кем алдында нинди сүз әйтәсең. Әле хәтта зур залда Менә шушы 700 кеше булсын, 1000 кешелекләр дә булды бит, 3000 кешелек заллар да булды, Мәскәүдә, Ленинградларда әйбәт чыгыш ясадык артистлар белән. Анда кем генә юктыр. Анда хәтта авыру кеше дә бардыр. Хәтта менә минем коршаңгы турында, Хрущев заманында коршаңгы турында сөйләгән бер хикәя бар бит. Кукуруз ашап коршаңгы эләкте халыкка. Ул мондый ковид кебек куркыныч түгел инде, рәхәт авыру. Шуны сөйләгәндә дә залдан записка килде. Сез экзема дигән авыруны белмисезме нәрсә икәнен, ник көләсез дип миңа записка килде. Ягъни Шушы 700 кешенең анда 900 700 кешенең 699-ы кабул итсә дә берсе була кабул итми торган. Бик катлаулы әйбер. Ләкин тырышасың инде урталык, урталыкны тырышасың. Э, Камилә аның бит шунысы да бар. Менә хәзер э, ул вакытта сез ярар тырышкансыз. Анда ярый ярамый кысалар катырак булгандыр инде, әйме? Совет заманы бит инде үзегез беләсез. Анда үзегез әйтмешли, ялгыш сүз әйтергә ярамый. Ярамый дигәне күбрәк. Әйе, ярамый күбрәк. Хәзер андый ярамыйлар э, Кимеде һәм сәхнәдән э, ничек дип әйтим инде? Хөррият. Хөррият, именно нәрсә телисең шул бар. Зәвыкны бу э, бозуга китермәсме? Менә шул хөрриятне күтәрә алмыйча киттем инде мин. Хөррият заманында кеше көлдерү ул бик җиңел, чөнки мәзәк сөйләсәң дә була, такмак сөйләсәң дә, биеп күрсәтәсең, э, күкрәген күрсәтәсең иманда, кыланасың, авызыңны кыйгайтасың, кеше көлә. Бу хөрриятне мин күтәрә алмадым. Ә менә тыелган заманда кешене көлдерергә тырышу, әйтәсе килгән әйберне әйтү, җитәкчеләргә дә эләгә бит инде бит. Шуңа күрә мин шактый гына э, кыеннар алып яшәгән кеше. Бер генә бер коткарды мине. Мин гел эшләп тамак туйдырдым. Мин гел эшләдем, әйем үзем. Шуның белән генә. Хәзер менә бу хөррият дигән әйбер такмакны үстерде бик каты. Анекдот, его величество анекдот, анекдот дигәннән. Һәм әле билдән түбән ул. Анекдот дигәннән анекдот дигәннән мин менә Мәскәү телевидениедән караганда, эй, андагы дахилар су җотып куя, шундый кызыгам мин шул вакытта. Әйе. Шулай булсын әле. Менә ул билдән түбән дигән әйбер, ул инде ватерлиниядән түбән. Әйе, чынлап та э, халыкны көлдерүгә корылу хәзер безнең эме, ул бик зур зыян китерә инде әдәбиятка. Аны беләбез инде. Әдәбият түгел инде ул. Ул э, тамашачыга бик җиңел юлдан барып, тамашачыны теге кыткылдатып кайту. Ләкин ул э, тамашачыны тәрбияләми. Ә безгә төп максат иде коммунистик тәрбия бирү, халыкны тәрбияләү бит ул бит юмор белән тәрбияли торган иде. Гамил Абзалның бөтен иҗаты сатирадан тора име? Ул бит аны рәхәт булсын, күңелле булсын димәгән, тәрбияләр өчен эшләгән иде бит. Шуңа күрә э, җиңел жанр түгел иде ул. Тәрбияләү дигәндә, менә бүген бит күбрәк газета, журналлар турында сүз барганда да тираж кирәк дип әйтәләр, име? Ничек җыелуы э, әһәмиятле түгел, тираж кирәк дип әйтәләр. Шуннан соң әдәби әсәрләрдә менә бөтен кеше кулыгыздан тартып алырлык итеп әсәр языгыз диләр. Андый әсәр ничек бүген бүгенге укучыга нинди әсәр язып була? Чамалайсыздыр инде, әйме? Заманча, ләкин җиңеләйтелгән. Шуңа күрә минем соравым бар сезгә. Менә әдәбиятта бүгенге көннән алга таба әдәбиятта сыйфатлы заманча әдәбиятка урын бирелерме? Әллә җиңеләйтелгән заманча әдәбиятка урын бирелерме? Менә шушы сорау белән без э, сезнең белән көне буе сөйләшеп утыра алабыз. Әлбәттә, бу философик сорау. Ә кыскача гына әйткәндә, мин инде чынлап та 20 ел хәзер проза бүлегендә һәм мин э, әзерәк элеккеге чорларда да бит әле һаман матбугатта эшләгән Шаян журналында 12 ел име, Идел альманахында, Яшь ленче газетларында, балалар тәрбияли торган газетларда чор үзгәрде инде әлбәттә. Менә кызганычка каршы базар дигән әйбергә кердек без. Нәрсә ул базар? Менә базар дигән сүз сүгенү сүз иде бу элек. Сүгенү сүзе. Базарный баба дип әйтәләр, име? Чөнки базарда ике кеше сатулаша. Берсе сатучы, берсе алучы. Сатучының алдыйсы килә, сатучы, сатып алучының алданасы килми. Менә шушы әйбер әдәбиятта да бар хәзер. Без хәзер классик әдәбият белән э, тиражны да төшереп бетерергә мөмкинбез. Ләкин бөтенләй бетмәс. Ә тираж җыяр өчен без хәзер халыкчан әдәбият сорыйбыз. Әйдә халык укый торган. Халык чынлап та җыгылып укый торган әсәрләр нәрсә ул? Ул хатын-кыз язган, хатын-кыз укысын өчен язылган, хатын-кыз җылатыр өчен язылган әсәрләр. Алар да кирәк. Чөнки хәзер без базарга керсәк, ә базар түгел, әйдә базарны ташладык, кибеткә керсәк, ипинең 12 төрлесе бар. Без хәзер э, сөтнең анда 8 төрлесе бар име. Конфетның 20 төрлесе бар бит. Кемгә нәрсә ошый? Шуңа күрә без хәзер бер генә әдәбиятны куйык, тегесен калдырыйк дип әйтә алмыйбыз. Барсын икесе дә. Базар икән, сатулашып барсын ике төрле әдәбиятта име. Шуңа күрә монда хәзер бу бик серьезный, бик җитди мәсьәлә. Без хәтта телебезне саклар өчен тырышсак, менә бу базар әдәбияты әле зыян китерәчәк. Анда тел кирәкми, язмышлар кирәк. Анда укучыны җылатып, гөрләвектәй күз яше агыздырдай әсәрләр кирәк. Яшьләре, әйе. Гөрләвектәй күзеннән агып чыкты яшьләре дип. Без э, бу әйбер белән бик ерак бара алмабыз. Ләкин анысы да кирәк. Анысы да кирәк. Әйеме? Чөнки укучы үзе үзенә кызык әйберне үзе эзләргә тиеш. Камил абый, менә шулай дисез сез, әйеме? Э, күп очракта кешеләр болай дип әйтәләр, укучыларның күбесе, укымаучыларның дөресрәге. Укымаучыларның күбесе хәзер нәрсә укырлык, бармыни әдәбият безнең хәзер теге сискәндерерлек э, китаплар да юк ул. Әлбәттә, ул кеше мин сразу сезнең шул вакытта ук үзегезнең теге сүзегезгә җавап бирәм. Укымаган кеше әйтә андый сүзне, әйме? Укып карамаган кеше, журнал укымаган, газета укымаган кеше әйтә. Ләкин э, ничек итеп менә укучыны әзерләргә? Бу кешене инде әзерләп булмый инде, бу укымаган кешене. Ләкин бит укучыны барыбер тәрбияләргә кирәк. Телисеңме, теләмисеңме? Талантлы язучыга талантлы булсын өчен талантлы укучы кирәк, талантлы укучы. Әлбәттә. Талантлы укучылар әз була инде улаймы, алар алар бик әз була. Алар гадәттә укытучы булырга мөмкин, татар теле укытучысы. Ләкин эш нәрсәдә бит? Менә без хәзер э, шушы укучыны әзерли алмыйбыз. Укучының үзендә кызыксыну булмаса, бер заман менә шул телевизорга кереп батабыз да эме, шушы безнең Казан утларда, газета, журналлар өендә өелеп торган мөмкин аның эме. Хәзер ул сайлана башлый инде. Нишләтәсең эме? Нәрсә белән мавыктырабыз аны? Ничек бирәбез аңа? Ничек тотабыз аны? Бу бик катлаулы мәсьәлә, бу өйрәнелмәгән. Менә телне саклау дигән әйбер ул, матур әдәбиятны саклау. Матур әдәбият. Ни өчен матур әдәбият дип аталган ул? Матур булганга күрә. Художественный литература. Менә без шушы матурлыкны сакларга тиеш барыбер. Чөнки үзебез кечкенәдән укып үстек классиканы. Һәм һәр чагыштырабыз, шушы классиканы көтәбез. Элеккеге әле совет мультфильмнарын яратабыз. Совет киноларын бәйрәм җиттисә, тезеп-тезеп бирәбез совет чорында чыккан киноларны. Халык жыгылып карый тегене. Һәм бүгенге кинолар төссез булып кала, бүгенге сериаллар. Аларның Менә мин хәзер әйтик, каналларын әйтмим инде. Анда безнең әле 30лап канал болай гына күрсәтә инде бушлаем. Кайсысын гына ачсам да хәзер шушы Яңа ел көнендә сериал башлана икән, мин аның нәрсә турында буласын һәм сюжетын сөйләп бирә алам. Гәрчә мин аны күрмәгән. Алар бик э, таныш. Бер-берсенә ошаган. Әйе, алар э, шул кадәр компилятив иеме хәзер. Алар кызык түгел. Матур әдәбият аңа бара алмый. Матур әдәбиятта сайлану бар, матур әдәбиятта матурлыкны сакларга тырышу бар. Кәгазь варианты бигрәк тә. Шуңа кайтырлар дисезме сез барыбер? Мавыгырлар да кайтырлар дисезме? Уйнап уйнап ала да, әйе бит, бөтенесе кайта үзенең яшәгән урынына яңадан инде. Чөнки без сынауда хәзер. Бу базар дигән әйбер сынау. Без аны Аллага шөкер сугышлар белән килмәдек моңа. Гадәттә зур кискен борылыш сугышлар белән була әйе бит. Менә нинди генә тарих кичермәгән безнең. Ә Коммунистлар чорында бер матурлык булып алды нәрсә? Яшь иҗат эшләре белән, иҗат яшьләре белән эшләү дигән әйбер. 72 елда э, Үзәк комитет карар чыгарды, яшь авторлар белән эшләү дигән. Һәм безнең Татарстанда семинарлар үткәрә башладылар Идел лагерында. Берәр атналап җыеп, мин бораулаучы булып эшләгән килеш хикәя тотып киләм. Әйеме? Хикәяне минем Аяз Гыйләҗев, Илдар Юзиев, Әхсән Баян җыелып укыйлар, тикшерәләр. Казан укларына тәкъдим итәргә диләр моны. Мин ышанмыйм, ничек инде? Һәм ул конкурс булып чыкты. Мин анда әле җиңдем. Әле мин анда бер айлык зарплата алдым, әйеме, гонорар, әйбәт, ул вакыт өчен бик зур әйбер. Буровойда эшләгән килеш. Ә шул чорда укучыны тәрбияләү, авторны тәрбияләү белән бергә барган. Камил абый, хәзер дә шул шәйләнә түгел. Менә бу сез үткәргән конкурслар мин карап торам. Хөкүмәт хәзер әзрәк кенә аңлый башлады шикелле, язучыларга да илтифат итәргә кирәк икән дип. Әйе, менә бу конкурс ул сайлау. Ул бик ярдәм итә сайларга. Беренчедән, хәзер Э, яшерен батыр түгел. Әгәр кеше иҗат итәргә тели икән, ул вагон бушата алмый инде. Ул шахтага барып күмер чыгара алмый инде ул кеше. Ул э, дома мичләрендә, марты мичләрендә эшли алмый инде ул әйбәт. Аның күңеле тарта язуга һәм шул язу белән яшәргә тели. Бу бик авыр хәзер. Чөнки гонорарлар әз, ниләр әз име. Ә менә бу конкурслар оештыргач, теге мин әйтмим инде, акчага кызыгып түгел, ярыш рухы кабына тегеләрдә. Катнашу. Без Күңел күрмәк бер турам. Без малай шаккатабыз хәзер, шул кадәр катнашучылар күбәйме. Без хәтта сайлап ала алабыз журналга никадәр әйбер. Ә шул конкурсны игълан итмәсәң, халык бик э, әкертен, пассив килә име шул кадәр әсәрләр. Ну менә бу конкурс ыгы-зыгы ясады. Без инде өченче конкурс хәзерләнәбез. Э, Шифалы кул дигән конкурс булды. Безнең инде врачлар тормышыннан медицина бик популяр бит инде хәзер име. Инде безнең э, илең турында уйла, җиңүнең 75 еллыгына күз алдына китерегез. Сугыш беткәнгә 75 ел. Беркем хәзер сугыш турында яза алмый. Сугышта катнашкан язучыларыбызның Хисам Камалов соңгысы китеп барды инде арабыздан име. Без тема, ә бактың исә, әле һаман язып була икән. Әле күпме кешенең сандыгында хатлар, күпме сандыкта хатлар ята икән әле үзләренең әти-бабаларының, бабаларының, әтиләренең сугышта катнашкан агайларының. Менә халык яңадан күтәрелеп алды шуны. Бу бик ярдәм итә язучыларны тәрбияләргә дә. Язучылар килә торырга тиеш. Яшь язучылар да, олысы да килә торырга тиеш, яңа авторлар. Камил абый, бу сөйләүдән болай нәтиҗә чыгарырга була инде. Язучыны әзерләп булмый, язучыны тормыш үзе әзерли. Менә үзегезнең мисалда име. Һәм э, хөкүмәт шул бәреп чыккан чишмәне карап, чистартып торырга тиеш. Әз генә ярдәм дә итеп. Ярдәм итеп, ярдәм итеп. Менә э, Совет чорында тагын бер нәрсә бар иде, язучыга матди ярдәм күрсәтү дигән э, ни бар иде, маддә. Статья дип әйтсәк әйме, гариза яза, мин иҗат э, чорында роман язарга тотынган идем, ярдәм итегез. Бу бик эшлекле әйбер иде. Һәм э, аклана иде ул әсәр. Тәрбияләр Әле бик күп нәрсәләрне искә төшерәбез без алар совет чорларын. Сагынырбыз. Сагынырбыз. Ләкин бөтенесен онытырга дигән сүз түгел. Шуңа күрә бер-беребезне генә сагынырга калмасын, ешрак күрешсәк иде. Э, Камил абый, Марсель Пруст сорауларына вакыт җитте. Вакыт бик тиз бара студиядә. Сезнең иң төп сыйфатыгыз? Минем иң төп сыйфат хәрәкәт. Мин әйтәм, кеше үзенең исәнлеген сиздерер өчен гел кыймылдап торырга тиеш. Хәрәкәт. Ир-атлардагы сез югары бәяли торган сыйфатлар? Егетлек. Егетлек һәм э, яшерен батым түгел, хатын-кыздан курыкмасын ир кеше. Сезнең өчен иң зур бәхет? Минем өчен иң зур бәхет, әлбәттә, сәламәтлек хәзер. Хәзер сәламәтлек һәм хәрәкәт. Кайсы илдә яшәргә теләр идегез? Бары тик Шәле дигән дәүләттә, әйеме, һәм Казан дигән филиалында Шәленең. Бөтен Шәле халкы Казанга күчеп бетте инде безнең. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Иң сөймәгән нәрсәм э, икейөзлелек. Чөнки икейөзле кешедән җинаятьче дә чыга, икейөзле кешедән дошман да бар анда, һәм аңа таянып та булмый, ышанып йөрисең, әйеме. Шөкер, мин хәзер ул икейөзле кешеләрдән котылып беттем. Янымдагы дуслар минем өч-дүрт кенә калды, алар ышанычлы. Ихлас җавапларыгыз өчен, студиягә килергә вакыт табуыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә Очрашуларыбыз соңгысы булмасын. Үзегезгә рәхмәт. Тормышка төкереп түгел, көлеп карарлык көч бирсен иде Ходай безгә алга таба. Амин. Исәнлектә күрешик. Амин. Аллаһы Тәгаләгә һәм Анын рәхмәтенә, ризалыгына якынайта торган изге көннәрдән булса иде. Соңгы арада бик күп сораулар бирәләр, Хәзрәт, фәлән туганыбызны югалттык. Хәзрәт, менә монда югалту булды, менә монда сынау килде, менә монда авырлык булды. Ул очракта нишләргә? Кая чабырга, нишләргә, берәр дога кылыйк микән, нишлик микән дип сорау бирәләр. Аллаһы Тәгалә Коръәндә җавап кайтара шушы сорауга. Бәкара сүрәсендә Аллаһы Тәгалә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Фәзкуруни әзкуркум вашкуру ли ва ла такфурун. Я әйюһәлләзина аману истәгыйну бис-сабри вас-сала. Инналлаһа маас-сабирин. Аллаһы Тәгалә әйтә, Я әйюһәлләзина аману, әй иман китерүчеләр! Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер дип белүчеләр, ышанучылар, сынау килгәндә, киртә булганда, авырлык тормышыгызда очратканда, Истәгыйну, таяныгыз. Истәгыйну дигән фигыль нәрсә дип аңлата? Менә кеше авып китә башлагач, үзенен аякларында басып кала алмагач, нишли ул? Берәр терәлеп кала торган, тотылып калырга урын эзли. Берәр таякмы, берәр агачмы, ботакмы, берәр стенамы, шунарга тотынып калып егылмас өчен. Үзенә берәр терәк табыр өчен. Менә шулай ук Аллаһы Тәгалә дә әйтә, Таянып калыгыз! Үзегезне нык аякта саклап калыгыз, нәрсә белән? Кая таяныгыз? Биссабри, беренчедән, сабырлык. Сабыр итегез, сабырлык күрсәтегез. Аллаһ Тәгалә сынавын да җибәрә, шушы сынаудан чыгу юлын да ачып җибәрә. Һәм сабырлык белән, намаз, дога белән без янәшә шушы авырлыклардан чыга алабыз икән. Һәрберебез дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә өметебез өздермичә, өметебезне өздермичә, әйе, догалар белән Аллаһы Тәгаләгә ялварулар белән ялварыйк һәм инде һәрбер авырлыктан Аллаһы Тәгалә чыгаручы икәнлеген дә онытмыйк. Аллаһы Тәгалә нинди генә киртәләр булса да, шушы киртәләрдән, авыртулардан, сынаулардан чыгу юлларын ачсын, бәхет, сәгадәт, ике дөнья шатлыгына, сөенеченә ия булырга насыйп әйләсен. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү.